бергә яшәве. Тышкан юк, күсе юк. Тышка чыгасы килсә, савыт куйганнар. Аманда. Тышкан тот диләр, тотасым килми минем. Ут тышканны. Уф, җирәнәм мин аңардан. Фу. Әле җитмәсә, күселәр ияләште дип, идән астына төшереп яптылар. Аңлыйсыңмы син, идән астына, мине, тәмле тамакны. Мыраулыйм, ачмыйлар идән асты капкачын. Шуннан бер заман килеп чыкмасыңмы? Бер тишектән, бер күсе, ай. Ярый әле минем курыкканы сизмәде, кереп китте тишегенә арты белән. Сизгән булса, ай.